Минтимир Шаймиевны Татарстанда мелиорация тарихына багышланган күргәзмә белән таныштыралар. Бу фото һәм видеоларда төрле елларда идарә иткән җитәкчеләр турында мәгълүмат, сугару системасының үзгәреше, ветераннар. Минтимир Шаймиев бу тармак белән идарә иткән елларда 150 мең гектар җир сугарыла, 400 гидротехник корылма һәм плотина төзелә. Җирнең уңдырышлылыгын арттыру өчен кырларны торфлы ашлама белән ашлый башлыйлар. Бүген дәүләт киңәшчесе коры килгән елларны бергә җиңеп чыккан кешеләргә рәхмәт әйтеп, бәйрәм белән котлады. Не заниматься мелиорацией капитально и во все времена невозможно. Да, это как бы дорогая цена хлеба, питания, но это главное. Хлеб всем голова. Поэтому это, я считаю, что не назовешь вынужденным решением, это было решение, без которого жить нельзя. Хәзер мелиорация өлкәсендә 2000-гә якын кеше эшли. Алар җирне ярата һәм игенче кебек үк икмәк кадерен белә. Минтимир Шаймиев ветераннарга дәүләт бүләкләре тапшырды. Зөлфәт Хамматов лаеклы ялда булса да, яраткан эшеннән аерыла алмый. Бу өлкәгә 56 ел элек килгән. Улы да аның юлыннан китә. Продолжает, понимаете, сын, ты продолжаешь, ты булдрасыз. С тех времен, с первых же, это ПМК-5, по-моему, была. Biz эшләгән дәвердә менә райондагына да 14-15 мең гектар җир сугарыла башлады. Менә ул җирләрдә. Хәзер инде менә бер өлкәдә 90-нчы елларда бөтенләй бик кисез чор булды бит инде ул чагында менә шул сугару системаларын югалту күп булды. Но хотя бы гидротехник сооружениялар калды. Хәзер республикада 800-дән артык гидротехник корылма бар, 400 мең гектар җир сугарыла. Белгечләр бу уңыш алуны 3-4 тапкырга арттыра ди. Безнең кулларда бик зур хезмәт белән колоссаль ресурсларны кулланып төзелгән гаять зур мирас. Шушы мирасны саклап калу, төзекләндерү һәм арттыру хәзерге буның мелиораторның төп бурычы. Татарстан мелиорациясе Россиядә иң алдынгыларның берсе булып санала. Финанслау ел сайын арттырыла. Узган ел бу өлкәгә республика һәм федераль программа буенча 1 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Работает уникальный завод растительной техники. Бездә үзенчәлекле сугару техникасы заводы эшләй. Монда яңгыр яудыручы казанка машиналары чыгарыла. Хәзерге шартларда заводка моңарчы читтән кертелгән товарны алмаштыру бурычы куела. Мелиорация фондларын саклау, яңа су корылмаларда төзергә кирәк. Республикада федераль махсус зур кулашлырак программа белән без бу тармакны үстерергә һәм илебезне бу мәсьәләдә ярты дөньяны туйдырырлык итәргә тиеш. Ихлас күңелдән бәйрәм белән барыгызны котлыйм. Хәзер Россиядә һәм республикада мелиорация буенча яңа программалар эшли башлады. Аның нигезендә туфракның уңдырышлылыгын арттыру, яңа корылмалар төзү һәм фәнни тикшерүләр уздыру бурычы тора. Чулпан Касыймова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.